Кем улы син? Ансы мөһим түгел. Урысмы син, башкорт, татармы? Туган җиргә сау кайтуың кирәк. Җиңеп сугыш дигән хәтерне. Шәфкать фәрештәсе саклап йөртсен. Хозур Ильяс булсын юлдашың. Синең иңдә солдат. Бик олы йөк. Туплар, шартлар, урын юлбашың. Гомер биргән анаң көтә сине. Тормыш ярың, балаң, җимешең. Утта янма, суда батма, солдат. Ә җиңүгә керсен өлешең. Җиңү яулап, исән генә кайт син. Синнән башка тормыш була алмый. Гаилә чәчәкләре, балалар да синнән башка җиргә туа алмый. Бер Ходаем, сиңа ялварабыз. Синең кулда Раббым барсы да. Туктата күр бу афәтне. Зинһар, өметләндерсәнә яхшыга. Ирек бирмә шайтаннарга, Тәңрем. Ташка җан куерлык кодрәтең. Исән сау кайтсыннар, ир егетләр. Халкым көтә шәфкать, рәхмәтен.